Ильдар есім. Һәм 2016 елда мин нәкъ бу бинаның, ягъни хәзерге татар китабы йорты бинасының реконструкция проектын ясадым. Шуның турында хәзер сүз бар албаттага. Беренче слайдта без ачылышын күрәбез. Бу 2019 ел июнь айы. Монда кайсы элементларга без игътибар итәбез. Өстән өскә табып карасак, бу элемент ул фронтон дип атала. Безгә туграсы кызыл булыр. Тәрәзә өстенә дизүләргә игътибар итәбез. Башка элементларда бер кызыл төсле киртә кисәгенә. Алгатага баргач без турында бөтә барысын да сөйләрбез. Кирәсе сакта күрсәк була. Бу фоторәсем ул японча 1910-15 елларда ясалган фоторәсем. Островский урамы ул әлеге Вознесенский дип аталган инде. Уртада безнең бина тора. Сул һәм уң якта биналар алар кадәр көндә юллар. Монда автостоянка, монда да нәрсәләр шунда. Һәм бер мәгълүмат килеп чыкты. Сул яктагы бина анда сул яктагы бинада анда 150 керосин лампалар сатылган икән. Бер мәгълүмат килеп чыкты. Шуларны игътибар итсәгез, монда урам булып атлар да йөргәннәр икән. Кадәр көндә ул берасан гаҗәеп бер факт. Шулай монда күрә аласыз ут баганаларын. Без бит ничектер ничек без ул совет чорында электр ут керелгән дип, әмма күрәбез совет чорында хәтле дә электр ут булган икән Казан шәһәрендә. Әлбәттә монда байлар, сәүдәгәрләр яшәгәннәр, шуңа күрә гади кешеләрдә әлбәттә булмады электр ут, әмма ничек булса да ул булды. Андый кызык факт инде. Хәзер аппаратка күрсәтә була. Бу инде 100 еллык салган бина план фасадлары. Һәм күрәбез. Мин алганча якынча 1905 елга кадәр бу бинаның фасадлары, тышкы кыяфәтләре бераз икенче төрле булган. Хәзер көндә бит аның колонналары икенче каттан башлана, әмма элегрәк ул беренче каттан күтәрелгән колонналары. Һәм фронтон да икенче формада булды. Һәм гомумән төгәл аңлап булмады, кайсы вакытта ниндирәк кыяфәттә булды, әмма аңлара бераз тырышырбыз алгатага. Алгатага барып. Ансын да архивтан бер фото килеп чыкты, якынча шул 1913-15 елларда ясалган. Һәм бу фотога нигезләнеп, хәзер көндә дә шул реконструкция ясалган иде, кайтарылган. Чөнки ул совет чорында бераз кайсы берсе элементлары югалган иде. Хәзер без инде бу йортта нинди кешеләр кем яшәде, шуның турында сүз бар. Табылган мәгълүмат буенча беренче исем Тихон Семенов Санин дигән андый кеше килеп чыга, ул сәүдәгәр булган. 51 елда ул монда йортны сатып алды. Димәк, монда йорт булган иде. Әмма ул нинди йорт мин төгәл аңлап бетермәдем. Мин аңланча элегрәк монда инде бер катлы йорт булгандыр. Нараны сүтеп, монда 2 катлы итеп ясаганнар. Әмма нинди елларда төгәл әйтә алмыйм. Соңрак тагын Захарий Васильевич Журавлев андый исем килеп чыган. Шул Журавлев гаиләләре, алар бик бай, сәүдәгәрләр булганнар. Моннан еракта түгел Тюз театры торганда электр купеческий собрание дигән булган бер урын. Бу да Журавлев гаиләләре идарә иткәннәр. Алар бик күп монда торганнар. Әмма шул Захарий Журавлев ул Сукно бистәсе чиркәүнең җитәкчесе иде.
Bu Çirkev Xadarkinde de var ol, eğer de Tuğan Avlum kompleksi yanına kilseniz, karşına de Salatıs'ta bir Çirkev dura. Şu sunu lisesi şu bu aynı. Alan hayallerim, Rыбинsk şehrinden, Kasıbırski yaplarda Tveri dikkesalar, şu aradında. Bu maklumat onun kadar dolu bölüm. Ben 1905-8 yıllardan başlap bu binada Maria Ivanovna yaşı başlıyor. Bunda da biraz da bu talşalar kilip çıkarlar çünkü anın türlü kitaplarda türlü familya bilen yazganlar. Kaysidir Şanaklar Padoruyevi deyip yazarlar, kaysidir Ivanova deyip de yazarlar. Kız familyası adı Stahiyeva, mulaca bir kişi, türlü kişiler şulay içiktir yapılına. Stahiyevlar alarda bayis savdegerler bulanlar. Kazan gubernasyon in bayis hayallerden birisi. Hem şu Paduruyevlar, Ivanovlar, alar şulay bilgili bay kişiler bulanlar. Böylece takımda Kiyev'e çıkan bulan. Hem bütün bu kişilerine bir faktör birleştirirler. Alar varsa da starover dinde bulan kişiler bulanlar. Bunda hemen şu Островский hem Eleke Вознесенск oramı bulak, bunun da jin şu starover kişileri yaşarlar güzellik. Ante yüzden kızık bir fakt. Hazırında bunda arxitektorlar turunda söz barır. Birisini etkende bu sorulan bu binanın kim arxitektor buldu, tügel cevap izlep tabarga izlep tabarmadım ben. Bir kitapta Karl Müfke deyip yazılgan ama sonra Karl Müfke turunda bir kitabını taptım ben. Hem sonra şu kitabın автор bilen söyleştim. O ne nersedi? İmiş dokumentlarda Karl Müfke bu binanın tüzülüşünde bulundu. Şu yazılıp 1970-80 yıllarda o da rekonstruksiya bulundu. Hem şu Karl Müfke'nin şu rekonstruksiyada katılışığı boyunca Niderland'da tügel dokumenti yok. Hem hemen Karl Müfke'nin matur binalar çok Kazan şehrinde, şu Milli Kitapxana, Sanat Училищесі, İSO Müziği hem başkalar. Hem hemen şu Karl Müfke turunda kitabın avtoru hem restavrasiya bilgiçleri nersediler. Nider birden fikir yok. Kaysi arxitektor, kaysi binanın içine sagan. Anda bit hemen proyekt eskanda da çok kişi katlaşa. Kimdir anda alıp buruşu bula, kimdir anda sızımlar yasay, kimdir anda smetalar tüzüyor. Hem tüger bilip bitirmiler. Kaysi binada kimin nidi katlaşu bulgan. Ama ikinci katkanınsa, kanda duşağında motor lipini kurup bula, o restauratorlar fikrince o Karl Müfke'nin işine okşarandı. Ama bu binanın dışkı kıyafeti fasadı o bırak Ferdinand Amlung işine okşaran. Alar ikisi de Alman kişileri. Ferdinand Amlung o Karl Müfke'nin okuşusu. Hem 1905-8 yıllarda şu rekonstruksiya vaktinde Karl Müfke o Kazan'dan Saratov şehrine köçken. Şu aytıp belki Karl Müfke bu proyektini başlap gitti de şu Tuşandagi Lipnina'nı yazap koydu da gitti. O'zi tamamlab bitirmadi şu proyektni. Belki Ferdinand Amlung şu proyektni tamamlab bitirgan. Veroятный bir fikir var endi. Albatta izlarga kerak daha. Bu so'rovga natural javob berish uchun.
Ансын менә бер китапта мин 1950 еллар фоторәсемен таптым. Монда инде тәрәзәсеннән телевизияләре бетерелгән. Шуны күрә алабыз. Әмма кайсы вакытта ул бетерелгән түгел, мин шулай бу сорауга җавап таба алмадым. Бәлки аны 50 елларда бетергәннәр. Анда бер андай документ чыккан, постановление о борьбе с излишествами в проектировании дигән бер документ Хрущев заманында һәм бу вакытта бик күп биналар төзелеп бетерелгән. Бу инде шуларак миңа фикер башка килә. Буржуаз карашка. Шул буржуазия белән көрәшү. Хәтта кызык бер әйбер килеп чыкты. Кайсы 1920-30 елларда чыккан Казан архитектурасы буенча бер китапны таптым. Шуны укый башладым да, анда авторларның дип язуларына элекке заманда, патша заманында Казанда яшәгән сәүдәгәрләр ямсыз, эклектика стилендә шул өйләрне төзегәннәр. Менә хәзер Совет без матур бина төзибез дип шулай язганнар. Бераз көлке укырга хәтта. 30-нчы елларда инде ничектер икенче төрле итеп язарга мөмкин булмаган әлбәттә. Һәм шул сәт булганга инде андый шул буржуаз буржуазиядан калган биналар турында мәгълүмат бик аз. Шул сәбәптән. Бу фото инде 2016 ел. Миңа шул проектысына бергәннәр дә, мин монда килеп, фоторәсемнәр ясап йөрдем. Күрәбез, монда тамгасы бетерелгән, йөзүләре юк, төсләре дә бераз икенче төрле. Монда агач тора, аны Полтырма кайчан кискәннәр инде. Шундый хәлдә иде ул реконструкция хәтле. Без монда инде хәтерне чагыштыра алабыз. Бу 16-нчы ел һәм бу 17-нче ел. Монда эшләр бетмәде. Монда матурлатып куйганнар, тамгасын әле кайтармаганнар. Мандына кадрларның ул кич белән кояш кайганда бик матур итеп күренә. Андый кадрында төшердем. Менә бик андый кызык миңа күренде. Бер өстән һәм бер яктан буяганнар, бер өлеше буялмаган килеш шулай калган. Хәзер инде менә туграсын, тугра ясалып беткән, монда күрәбез. Эчендә менә хәрефләре, миңа Мария Иванова дип шулай аталган, миңа шулай күренә инде. Өстә монда бераз күренми, өстә аның елы язылган 1908 ел. Бу дата белән дә табышлар бик күп инде, төрле китапларда төрлечә язалар, 1905 елда дип, 8 елда дип язалар. Аны мин аңлаганча, шул Мария Иванова 1905 елда бу йортны сатып алды да, һәм 3 ел дәвамында реконструкция үткәнде, һәм 8 елда аны ясап бетергәннәр, һәм ачылыш белән шундырак булгандыр инде. Шундый буталышлар бар дип уйлыйм. Бу турасына карап, монда нәрсә белә алабыз. Төрле яшелчәләр, алмалар, байлыкны байлыкны тасвирлый һәм астында имән ботаклары, әлбәттә ул андый көч, куәтне белдерә. Һәм шунысы кызык, архитекторлар бәлки алар алганнар булганнар дип сөйләштегендә. Шул Амлон, ул Авропада укыган, Алманиядә
Әмінше болса да, мұнда келіп, алар бар-бір мұндағы мәдениетні көрсетуге тырышқандар. Мұндағы табиғатына. Шуңа күрә Yüzüm бұтақлары денисийское началыны көрсетіп тұрады. Шулай берінде. Так, қазір алға таба көрсетті бұлан. Ансыдырына шағыштыр, жаңағыдай фоторәсімлер. Ничек болған ол, андай ақшысы, ничек қазір қайыр күнде. Қайыр күнде әлбәтті матурындық күнде. Тәрізелерінде қарай алабыз өрек бұл мұна ағаш болған, ашыла тұрған екінші қатта қазірінде андай темір болғай, темір профилерінде ғана ашылмай тұрған тәрізелер. Нешінші жылғы бұл өлікеге бұл сізгі? Бұл 2016 жылда мен түшірген фоторесімді. Анысы да қызық кадр. Мұнда шылар 16-шы һәм 19-шы жыллар. Бұл элементларға игътибар етсек, олар қарасақ нәрсесін бұл деп. Сен архитектура білгіші, не асфальт есімді, бір архитектура білгішін білесіздер, Татар архитектурасы бойынша кітаплар өте көп. Ол нәншек яза. Әгәр дә менә Ауропа стилендә ясалган биналарга карасак та, диккать белән аларда да күчмә халыкларның йортларында булган элементларын да күреп була. Һәм менә йортта мәсәлән тәрәзә торса, аның өстенә бит андый киез кисәген шулай җыялар да иртән кич белән өскә таба карасак, меніңше бұл қайыш кебек күренә. Менә йорт аны бит ничек җыялар. Ағаштан ясалган таяклардан башта каркас җыялар, өстенә киез кидерәләр. Һәм шул киездә тишекләрдән кайышларны чыгарып, шулай шул таякларга бәйлиләр. Бәлки менә шундый кайышның имитациясы, андай элемент. Шулай дип избаклап була. Анысы инде козырек. Ул бик матур. Игътибар белән караса, ул Зеландны күреп була. Андай элементлар, алар Казанда бик еш алар күреп була. Алар Казаннан ерак түгел Чабакса авылында ясалганнар иде. Һәм менә өстән андай матур күркәләр, сыман андай элементлар бар. Ул барысы да оригинал калды. Ничек 100 ел элек ясалган, шул килеш калды. Аны алышмау. Бұл Чебоксарский ковкин. Әйе, шул. Өскәдә карасак, менә матур решеткаларын да күреп була. Һәм шулай менә Зеланд образларын да күрә алабыз. Önümde tabliçkalara da ig'tibor etsak, ilgirroq ko'ramiz, bir necha tabliçkalar bo'lgan Sharif kanali bag'ishlangan. Ham Alg'ataba tag'i bir anday tabliçka bo'lgan. Nurg'ali Nadiyev shular bilan bu yurtda yashadim. Ул tanilgan bir мәгълүматчы булган, һәм шулай ул Муса Җәлилнең укытучысы. Монда гомумән бик күп төрле танылган кешеләр яшәгәннәр, һәм тарихына бераз кагылсак, әйткәндек, революция кадәр монда сәүдәгәрләр яшәгәннәр, соңгы хуҗасы Мария Иванова булган. Совет чорында инде монда 20-нче елларда ятим балалар йорты булган, соңрак коммуналь фатир һәм китапханә да булган. Бу коммуналь фатирда монда күбесенчә язучылар яшәгәннәр. Һәм монда бик күп төрле танылган һәм билгеле кешеләр дә кунакта булганнар. Төрле шәһәрләрдән, илләрдән. Ятим балалар турында информация кайда күрдегез? Балалар йорты? Хәзер түгел хәтерләмәм. Нидер китапта, интернетта ул күп чыганакларын карап чыктым. Андый мәгълүмат булды.
әйел балалар йорты булган. Туган керек проект. Сноска. Так, ну, алда да барсак та була. Менә анда да бер фото рәсем булган. Ну, күрәбез монда хәтта анда хикмәтле анда фикерләр дә язылган иде элегрәк. Менә счастье это когда автосервис дип әйтәме? Ну, безгә монда нәрсә кирәк, менә хәзер без менә бу дивар кисәгенә күчәбез. Ул инде аңлаешсыз итеп күренә, хәзер көндә кызыл төсле. Миңа башта үзем дә игътибар кылдым бу әйбергә. Әмма якын соңрак фоторәсемнәрне карап, бераз анда кызык әйберләр күрә алдым. Менә алдагы кадрлар без аны күрәбез якынрак. Ну, монда бераз халыклар да булган икән. Беренчедән, мин монда бераз 8 төрле кирпич саный алдым. Бер төрле, икенче төрле почмаклы, өченче, дүртенче. Так, ну, андай вали. Ну, стендында төрле. Так. Ну, 8 булган. 8. Бу андай бер факт, менә хәзер көндә кемдерне 7-8 төрле кирпич кулланып дивар төзүме юкмы ничек булдысыз? Бәлки юктыр. Аны йөзгәрлек менә шулай төзелгәннәр икән. Ягъни булар төзелгән вакытта 7-8 төрле кирпичтән төзелгән. Аннары яңартылган түгел, баштан шулай булды. Баштан. Аны сырыйнда аны сукканда шулай итәләр, иге төзүчеләр кисеп шулай эшлиләр. Юк, аны заводтан китергәннәр. Формада шундай ясалган. Бу андай беренче андай факт, икенче факт менә үскә карасак, монда андай уелган урынны күрәбез, һәм ул раствор белән тоташмый. Өстән дә астан да. Бу нәрсә дигән сүз? Димәк, башта менә бу ярны ишексез итеп төзегәннәр. Менә уң якта безнең монда арка калган. Аннары нидер бер акыллы кеше шуның янына килгәндә карап торган бер сәгать буе юк, мен аркадан узасым килмей, мен моннан барасым килә. Һәм монда ишеккә салганнар. Уелган урында ишеген капкасын. Ничәдер ел буе бу капка торганда торган, аннары тагын нидер бер акыллы кеше килгәндә, карап торганда шуңа икән китте, әле шул ишектән бар икән, әле шул аркадан үзем икән дип. Шулай икән китте дә. Аралыгы күпме икәнлеген әйтергә кирәктер. Төрле шартлар. Шулай да. Әмма булса да, менә бу капканы сүтеп, яңадан кирпичне салганнар. Шулай итеп, күрәсез, күпме бюджет акчасы үзләштерелгән. Аны кирпичләр икесе төрле мәсәләгә бу яңарагы дип әйтим мин инде, теге үзенеке белән бу степ салганнар. Ну, хәзер төгәл әйтә алмыйм, ул куялган. Belki o dönemin bir parçaları bulkandır. Tamam, belki. Buradan bir yalan. Vakit kadar seyahatler yapmışlar. Şolay итеп, хәзер көндә дә бит төзелештә шундый хәлләр ешкәнә күренә. Башта төзиләр нидер бина, аннары сүтәләр, аннары тагы төзиләр, ул һәр вакыт белән. İhtimalle onun devamı deginde bulgan zamanı böyle üstülgen mi ili просто şurayı portalına yasalgan bence. Ну, аны сулаттан монда элегрәк бер ел булган, әйме, анда керосин лампалар сатылган кибет булган. Башта сөйләгән. Ул тыкырып, ул кайда киткән бик төгәл белмим. Анда, әлегә хәтта бер фото булган, анда күргән бер нарезка кебек нәрсә булган кебек. Ул белмим нәрсә булган инде. Бер сер булып калган инде. Шул дивар кисәге, әмма ул кызык бер элемент. Yerleşede görüp bu saatte 40'a uzatırman şimdi. Принципе, да, olay mümkün. Sanal. Хәзер менә алга таба да күчтә булган. Хәзер без инде аркага керәбез, күрәбез ул элек шундай җимерек хәлдә иде, җимерә башлады, анда яңгырый, суы яккан, аккан, шуңа кирпечләрдән җимерелә башлады. Алга таба.
Bizim anamında rekonstruksiya işleri başlangan. Bu plasmas fiberlerden onların ayrım sürülerinin bu divarın nağıtır için bir teknolojisi. Altta da. Aslında arkanın nağıtır için sızım. Baş patırtırma. Onun тоже негізі ел, да? Или лайтеді қосып шүйе салған жері түгел ақырай ма? Mesela arkan. Фундаменті. Субайнайды. Фундамент, субайнайды нәрсе. Фундамент, arkasında fundamenti yoktur da, ama divarlar arasında fundamentler var. Biz ana bunda şulak kururuz. Bu sizin bilen baş patırıp durmayın, aldağı kadrda düşeriz. Bundan ne şımarlıkta, ne bu sizin boyunca yapılan şu arkan nığıtığı, kerpiç koyulması için neyse olan. Pışmaklı timir profillerden elementler yapılan. Kadar şu an kadar koyulup ünlere tiş tutun kerpiç bu arkadan. Bu yavaş teknoloji değil mi? Çünkü demir bile birlikte. Ele onday buna kerpiç yüzüne duran. Sıramdı. Bilmiyorum ben belki öyle de şuraya satanlar. Tarım denen şu var. Ben kaçanan başlarda ansın durmuyorum. Yok, kabul çıkaran hepimle bu bizim bu arkada elektronda timir. Hayır yok. Bu benim sözümün boyunca. Altta da bak işte kullan. Kadın bu binanın ikinci yaptan Kore'ye vardı sen. Şunday haldeydi o. Hazır kirası slaytta biz hazır balkonda Kore'ye vardı sen. Eligrek geziyorlar. Onda bir balkon bulgan. Ana sen şundan işletlerine kiskenler. İşi kullanılan orunda kirpiç salganlar, tereza kullananlar. Bundan da 17. yıl rekonstruksiya vakitinde balkonlarına ışık koyulgan. Hem de kurabız balkonun timir profilleri kullanıyor. Hem astara timir profiller bu patpus bulgan. Plitası balkonun hem aslında şu patpus tutkanlar. Ama şu balkonun sızımlarını sağlan çapta ben hesapladım da nagruskalara baş konstruktor bilen sizlerden. Başta men aldağa kadar üçte bulandı. Balkonun sızımı. Ama mesela şu eski profillerini alıp, onların uğruna yanlarını koyup, hem üstüne beton salıp, yapılan bu balkon. Ben başta uzunlaydı, baş konstruktora takdim ettim, onda patpus koyuyorlar diyekten paradık. Öyle bilmezmesi yıkan onu şu an yasamadık. Bir yaktan da yezilik bulan balkondan ayrıla, geçerden patpusun bilmezmesi yıkandı. Tutuklılığı boyunca nişek. Tutuklılığı boyunca nişek. Nişek şunu tutalırday bulgan elek hem hazır nişek şunu tutalır. Arabası bilen çıksa işine düşerdi. Так, onda bir kvadrat metrede 400 kilo şulara ayısın o nagruskası. Sen anda bir katı sikirmedin mi? Bu sözünden bir aşımı bilmeyin başta. Kaderinde balta tabak bir şey bulan. Aslında tüzülüş işleri, kurarız balkon bulan uğruna tişkileri soğanlar, elektrik profilleri alganlar, yansına koyulmadan. Bu yaptan kurarız daha bir işit bulan, hem bunda da bir bastış bulan. Bu anlamda bir kızık bir ayrı bir şey. Ana biz hazır aldağa slaytta kurarız. Birazdan kurarız ay. Bundan da balkon yasalıp bitti. Hazır günden şunday halde bulungan. Anda şu basış bitirilgan. Tereza koyulgan. Hazır bu indi plan, binanın planı.
каттай, мында ике атаган ишек, мында балкон икенче катның. Мында бу баскыч. Әмма проектта бу баскыч булды, Чемберлыкта аны ясамаганнар. Бу баскычның мәгънәсе ул эвакуация юлы итеп исәпләнгән. Әгәр янгын булса, кеше моннан чыгып йөгереп чыгарга тиеш иде. Әмма менә бу өлеше ул реконструкция проектына кермәгән. Һәм менә бу бүлмәдә шулай бер баскыч бар, бәлки аны соңрак монда ишек ясап, менә бу баскычны эвакуация юлы итеп исбатлап булгандыр. Шуңа менә бу тышкы баскычны ясамаганнардыр. Шулай итеп менә мия күренә. Хәзер алга таба барсак, менә бу элекке баскыч. Менә күрәсе дигән монда янгын башласа, моннан йөгереп чыксаң, тәгәрәп төшәсең, пәрдәсе ул бу баскычтан. Бу совет заманында ясалган. Совет заманында булган бу баскыч. Бу инде мин ясаган яңа баскычның сызымы. Ул Чемберлыкка ашылмаган кебек калган. Бик озак итеп баш ватып яттым мин белән, чөнки монда сыйдырга бик авыр булган, сыймаган бөтен яктан кысык. Бу баскыч булырга тиеш иде проект буенча. Хәзер алга таба да күрсәтеп булган. Менә хәзер без булган бүлмәгә әйләнеп күчәбез. Менә бу бүлмә ул. Монда күрәбез мондай шахматлар, шахы, 2-3. Шахмат түгел, ул шурф дигән сүз. Шурф кешегә әйткәндә ул чокыр инде. Монда реконструкция башланган чакта, монда башта обследование ясаганнар. Һәм фундаментын тикшерү өчен монда идәннәрен актарып, шулай караганнар. Казып караганнар. Менә хәзер мин шул ша-2 өстендә торам. Шул ша-2 менә ул монда булган. Бинан фундамент астында тагы бер иске фундамент бар икән. Ул нәрсә дигән сүз? Димәк, бу элегрәк, буында тагы нидер бер бина булган. Һәм шулай идәнне актарганнан соң, мондый пункт белән 5нче позиция күрсәтелгән, ул гөмбәз андый свод кебек нәрсә булган. Кирпичтан ясалган. Менә монда инде бер бинаның калдыклары шулай килеп чыга. Хәзер алга таба күрсәтеп була. Менә хәзер бу казылган урынны без монда күрәбез инде. Бу оригиналь фоторәсем, монда бераз начаррак күренә. Монда шул кирпич, шул гөмбәзнең шул кирпичләрнең кырыйлары бераз күренә. Монда кызыл төс белән күрсәтелгән. Һәм аста монда су. Отчет обследования куганнар. Андан нәрсә дип язганнар? Бу су бик андый сосыслы булган икән. Имеш монда менә урамда бу дивардан 2 метрда монда канализация юлы бар икән. Һәм ул канализация, анда су чүп белән булганда, анда авария булган икән. Һәм шул сулары шуннан чыгып, менә безнең бинасына киткән булган икән. Бу сулары һәм шул отчет обследования буенча бина фундаментлары батып китә барган икән. Бу безнең бина. Хәзер алга таба китсәк. Ансында икенче шурф мин торган урында ясалган. Монда да кызык әйберләр килеп чыган. Менә беренче позиция, менә бу дивар. Мин хәзер торган дивар.
Bu karkasını tekrar kötü yazılan, ama bu değişimler bu nagruska'nın tutmayılan var. Aslında ikinci bu timur bir balkan. Bu balkı ile şu şirbetken. O birini tutmadan, hatta parmak bilen tılıp, tişkiye sapılgan. Asfara, üçüncü pozisyon kurarız. Bunda tabi lider elektrik binanın dürüst hareketinde elektrik binalarının fundamentlarını kurarız. Bu civarında. Hatta iki yılda, o yarım iki. Aynen, iki ayrı fundament. Bunda bu civar aslında hem bir fundament hem biraz mundarat da ikinci türlü hem kurallar türlü formada bulunanlar. Demek bu iki ayrı bina bulunanlar. Hazır alga tabak düşsek, hem bütün bu malumatını toplap, ne nerse aytıp bulan. Bana öyle bunda iki bina bulan deyip. 19. asırda, bana anday sarıcısı bir tatlı yurt değil mi? Odminkarını unutatıramdı. Hem bu yakta, bu bölmede, önceleri belki belki elektrik kışın önünde хладник su tutulmalı. Aşağı saklar için bas belki bulgandır bu. Belki indirinde bunda sözler eşliğine göre belki tavar saklar için sklad bulgandır. Belki bunda munça bulgandır. Şöyle bir farz yapılar. Dersin ki bu resim ilk ders değil çünkü bu Portportası bina bu tübenrek bulgan. Günbazı ne şulara bulgandır. Tüge yurt şu uğrabizeden ne uğram biliriz. Uğrabine yurt yedi şuay ülkelerde. Şulara kayıp. Şulara bir bulgan. No punktir bilen kadar mevkinde bulgan bina kursatınında. Ama anın turuna nedir tügel malumat yok benim. Bu benim farazım bina. Belki gelecekte gelip çıkar yok. Kadar Allah da bakmışlar bula. Mümkün mü? Bu kadar ezansiyede bir şey yok. Sürprizler misin bunda? Ben bilgençe yasalanlar da bilmiyorum. Farkında olarak kalife olarak geçti bu. Bu sızınların qaysi birisi oğlanlarda anda kirpiç koyulan civarlardan işletkenler eski kirpiçlerini sütüp yansın salıp temir şabaklarını kırtıp şulay düzeltkenler hem de asla bu yarılan orunların düzelttiğin müddetensizim müşkilsizler berav alalarda bir-birisine başı etip şulay tiştirlerde hem basın bilen sement rasor tuturalar. Bu bütün tiştirlerini tuturada hem nık bular şunansın. Hatta başlık olan şimdi ben fundamentini gotovo. Aytganımcha fundamenti tutmay boshladi, chunki kanalizatsiya suvlari oqqan bino aklinib boshladi. Hamda bu masalani yechishlar uchun suv birov olib shulay teshganlar. Ham shuni bosim bilan sement rastvor turganlar. Ham shu sement rastvor butun yaroqlardan teshiklarni chiqib yanında bütün tufrakları bilen baylanıp şulay uzurayıp gidiyor. Fundamentlar hem yaşarak da başlıyor. Prinsipi şunday. Kadir olmadı mı? Şimdi şu sızımda şemarlıktan çık bulanıp kurarız. Fundamentları şunday kişiler satanlar. Ansı binanın perimetri boylab nardan deyberler koyganlar u aksiyçinin gidrizolyatsiya deb atalan. Ne üçün? Çünki hozirgi kunda binani ichki tizilari boshqa fundament salalar
Аннары анысына гидроизоляцияда бірінде рулгері кіріп нәрсе салар, анарасын кирпичный күтәрәләр. Йөзеліп менә күрәбез шулай ясамаганнар. Шуңа күрә менә җир астыннан бөтен сулары дымлы ул күтәрелгән. Һәм бөтен шул деварлар, кирпичлар алар су белән тулган. Һәм шуңадан әлбәттә плесень кебек әйберләр килеп чыга. Һәм шул суны бетерер өчен отсечен гидроизоляцияда ясалган. Ул бетереп аны бетерми инде. Әмма шуннан яхшырак инде су юк инде. Алга таба күчсәк була. Икенче бер ягы безнең янында күрәбез. Төскә карасак, күрәбез төрле вакытта төзелгән пристройлар, монда хәтта тагы бер пристрой булган. Алга таба. Пристройның нәрсә икәнлеген ачыкладыгызмы? Төгәл белмим. Хәзер бит инде анда катлаган. Катлаган? Ул җимерелгән бит, җимерелгән хәлдә. Бик карамадым бәлки. Анда мен не тига автостоянка дип дигән идем. Автостоянка Төзек битендәге. Хәзер без инде бинаның түбәсенә менәбез. Күрәбез аны төрле вакытта төзәткәннәр. Һәм түбәсе гомумән бик начар хәлдә иде, чөнки анда рәхәтләнеп сулар аккан икән. Тагы берничә кадерны карап алабыз. Андый бер ракурсны күрәбез, якларын да күреп була. Өстән дә каралабыз, бигрәк тә морҗа белән стыклары аша бик күп су аккан икән. Бу морҗалар калдымы, ул юкмы? Морҗалар калды булай, аны сүтәргә проектта юлда абешләр. Морҗалар алар шу белән тулганнар икән. Аны хәлдә бетерәләр. Фронтонның аркы яктан да карый алабыз. Тюст театрда турына бер кадр. Алга таба. Анысы менә аркылы һәм буйлы кисешләре бинаның. Һәм менә гомумән хәзер бинаның конструктив схемасы турында сөйләрмен. Конструктив ягыннан бина ул ничек эшләгән. Ике дивар бар, кирпичтан ясалган, калын, 800 мм. Алар үзенә бөтен нагрузкасын алалар. Алар да һәм фундаментларга күчерәләр шул нагрузкаларны. Өстән андый өч почмаклы агачтан ясалган элемент ферма дип атала. Ул үзенә кар авырлыгын, шулай астан беркетелгән түшәм авырлыгын ала һәм бөтен шул нагрузкаларын ике якка шул диварга күчерә инде ул. Проект буенча ул шулай эшләргә тиеш иде. Әмма чынбарлыкта реконструкция башланган чакта монда бераз икенче төрле хәл килеп чыкты икән. Монда без хәзер әлбәттә сөйләшәбез. Хәзер алга таба китсәк, бу түбәдәге ферманың схемасы шуларга төшә, монда түшәмнең авырлыгы, кар авырлыгы һәм бөтен нагрузкасы аның бу почмакларга китә. Ул гомумән бөтен бу бинаның иң андый җаваплы урыны. Һәм бу урыннары җимерек хәлдә булганнар икән. Без аны алдагы кадрларда хәзер күрербез. Менә шул агачтан ясалган фермасы, андый бүлмәләр булган фермалар арасында. Һәм андый тимер чыбыклары аша түшәм беркетелгән. Шул түшәмнең астыннан карасак, шул икенче катта матур лепниналарын күреп була.
Һәм менә бу ферма ул җимерә башлаганда, һәм ул үз авылы белән шул төшәмгә төшкән. Әмма ул проект буенча шулай булырга тиеш түгел иде. Һәм асында шул бу дивар, беренче һәм икенче катта ул ничек җимерелмәде, белмим. Бу бераз андый гаҗәеп хәл, минемчә. Ул бәлки заман 16-18 елларда реконструкция булмаган булса, бәлки бу бина җимерелә башлар иде. Хәзер алга таба күчсәк, күрәбез шул агач ферманың кырыйлары җимерелә башлады, бераз ремонтлар итеп маташканнар. Турында бу андый бераз куркыныч кадрлар минем өчен, чөнки әгәр дә менә бу урын җимерелеп киткән булса, ошолай егыла, һәм шул түшәмнең перекрытиясы белән домино итеп беренче катка китә дип куя. Әгәр дә бина эчендә кешеләр булса, кеше калай шулай. Йөгереп чыгара өлгерми. Шуңа күрә бу проектны миңа бирелгән вакытта мин хәтта бераз куркып та киттем. 3 ел буе шушында утырдым менә шул астында. Бераз мин начальстволар белән сөйләшә башладым. Монда гомумән реконструкцияны үткәреп буламы, юкмы дип. Бәлки бу бинаны сүтеп яңадан төзергә кирәктер дип шундый фикерләр дә булды, әмма бераз башлатып ниткәннән соң аны да бу мәсьәләне ничек чишәргә, чишү ысулларын эзләп табып булды. Санадым да. Киләсе кадрларда без күрәбез. Бу фермаларның шундый тимер профильләр белән ныгытып булды. Хәзер түбәдә андый ныгытылган урыннар. Алар антикор белән буялган, шулай итеп, әгәр суларды үтсә, ул коррозия булмаса тиеш. Алга таба күчсәк булган. Ансыдан шул реконструкция вакытта күрәбез, шул фермаларның бөтен агач таяклары барысы менә шулай шәреп беткәннәр. Һәм эчендә бүренәләр менә шулай сынарга бик сунуга якын булганнар икән. Куркыныч хәл булган, хәлдә иде. Алга таба күчсәк булган. Хәзер без түбәдән эшенә керәбез, карыйлабыз, элекке фотоларында шундай булган фотолар. Алга таба. Шулай тагы бер куркыныч фактор ул янгын. Су үткән монда су үткән һәм бу су үткәнгә күрә монда янгын мөмкинлеге зур иде. Һәм ул ничек янып китмәде, минем өчен дә бер зур сер булып калды. Шулай итеп, бу бина югалтыр өчен берничә сәбәп булды. Хәзер алга таба барсак, күрәбез, төрле бу икенче кат хәрәкәтләнеп су акканны күрәбез. Куркыныч хәлдә иде. Шулай бик зур баш ватыргыч ул икенче каттагы лепниналарын саклауга. Чөнки дөресен әйткәндә, аны бөтенләй сүтеп яңадан сарайды. Мин шулай башладым. Димитем, аны миңа әйттеләр, юк, бөтен түшәмнәрен алар тарихи яктан бик кыйммәтле, аларны сакларга кирәк дип. Төрле китапларны актарып бетердем, реконструкция буенча, ничек аны сара бер кадәр ясалмаган булган. Шуңа күрә бераз импровизация рәвешендә такталардан астан кадакларны кадып, шулай шул лепнина шулай сакларга дип сызым ясап килгән. Бунда катлы-катлысы теге бизәкләр инде, әйме? Түшәмдәге бизәкләр монда. Монда да чабак.
Kız kurdu bitti temir portföyler ne? Şunlara da bozulmuşlar. Kader oldu da bir şey yaptı buna. Ну, bunlar ilk kurdu. No, hazır ben ikinci katta tuşları ikinci tuşlu bu değil mi? Evet. Nişat tarafı yemsizlik yasalanlar. Biraz elek menimce altı motora bulan. Türlü tuşlu. Mene bunda lisalar turganda mene koramadınız sen onun kraska, свой краски onda onlar. Yok. No, men kurak kabin toptan bitti. Benim fotoğraflarım. Bunlar türlü şonak var. Biraz başta benim fotoğraflar var. Nasıl olur? Kadar alda tabanı kuşlar bulan. Ben şunda da tuşam o kadar sağlandı mı? Ben size ona iyi var. O vakit yasadılar. Seyir birisi oğanı, birisi tüslü oğanı. Biz o tüslü uzorlarını onun bilen indi kupmu başka turganbız da şu an sözüm kileydi. Bana bir baskıştağı uzorlarını açtılar. Onlar yok idi onda kraska idi. Diğerler de şulay elektrikten kaldım iken tüslüyle bir şunu bilesi kileydi miydim. Onun var da soy kraski var dediğimde. No, benim elektrikte fotoğrafları yok. 2016 yılında. Yok, o isterikler boyunca tüslülüğü onun Şerif Kamal yaşadığında tüslü bulgan idi o. Ona bana koşan bu yağanlar mı, boşta bu yağanlar mı, ili şu 10. yılda rekonstrüksiya vaktinde birkaç şunlar bilesin ki yayınlıyor. Boşta olduğunu bir Tüger bilmeyim. Bilip bulmayın. No, kadar alta tapak kuşak barsak da bulan. Aynen şunu yedin. Restorasyası bilgiçleri fikrince şu Karol Müfke yasalan deyip şunu deyip faraz var. Ama hamanda kurabız o yarvan urunları da yollarını bir kez buldum. Sularda akmadan bu bir mucizaydı bu meğer kurunaydı. Saklanma. Çünkü erkenimce bu binada yolda şunun birinci sebep oldu. Hazır albatta bakmıştık da buna. Buna gitti. Parmak olsa, şu bilgiyi ikinci yaptım. Ve idenler de, idenler şu kalan var. Просто, ну, чисто раками kadar. Вот. Terdansı. Ay, basmış şimdi. Biliyorlar, Anlasın da kompüterlerde model нашего рисования, чтобы я начал. Ну, hazır algıda bakmışsak, devamında bir kızık tema var. Agar da biz buna kengayroq olab qarasak, işte son rekonstruksiya. Unda qanday ko'p ma'nolar so'zlaydi. Ko'ryapman o'tiga tushirish rekonstruksiyasi da til rekonstruksiyasi narsa. Ham shular bilan saytishunda bir qanday qiziq tema bo'ldi. Kishining xizmatini zo'r e'tibor berdi. Menimcha bu yaxshi tema. Bu temani shular ko'tarib bo'ladi. Bu sayt adabiyoti oshadi. Hem Şerif Kamal'ın eserleri onun için bir kadar yaxşı çıganak deyip oldu. Hazırgi günde olan texnologiyalar hem elektrik texnologiyalar bilen çağrıştırır için. Hem o kadar küçsek, biz sen Akçarlıklar degan eserni tutsalsak, unda balık tutuşuların turmushlari tasvirlangan. Hem hozirgi kunda da balıklarni balık fermalarida o'stirar. Bu kishilar uchun albatta anday asarlarni o'qish qiziq deb bo'lgan. Bir texnologiyani rekonstruksiyasi deb qarayman, shulay aytib bo'lgan. Albatta Kuray Tavuşu degan eserini o'qib qarasak, unda qirdagi ishlari tasvirlangan. Ilib bilganingizcha suqqa soqon bilan oqqa ot bilan
құрылған işletkenler. Hazır günde hatta kışısız kompüterden idare edilen traktor basılarda yürüyen. Şular kızıl çalıştırma. Kalka taban. Hatta bölüm alıda bir güçlü андай o'zgarishlar kechiradi. Mesela avul muğallimi degan asarini o'qib qarasak, hozirgi kuni solishtirsak, turli ayblar o'qutuv prosesini turli momentlari borligini shular anglab bo'ladi. Şularni chet tilda degan asarini o'qib qarasak, hamda temir yo'l tuzuvchilarining turmushi tasvirlangan. Bu ülkede algata babara, hozirgi kunda manda turli qatlovli proyektlar da bor. Hatto dunyo turli o'rnlarda hatto bino aşağı temir yo'lni o'tkazadilar. Şular transportda ülkesinde ishlagan kishilar uchun qiziq qanday ish solishtirib bo'ladi. Tabii. Şularni Sudbay asarini açsak, ilki tilmenchining turmushi tasvirlanib, hozirgi kunda iginashlarni u zamoncha elevatorlardan ishlatadilar. Shularni hamda solishtiruv qiziq. Kızıllar yasında eserinde Donbass'ta Tatar Şahtiyar'ın turmuş turunda bir eser. Hazırki günde yasında zamanca robotlar, yani kumerler işkirteler. Şular da çalıştırу, menimce bu kızık bir yöneliş. Ama elim günde işlenmegen. Ama kızık haber menimce. Roman edebiyat ул бит нәрсә? Ул кешенең тормышын һәм хезмәтен тасвирлый торган бер өлкә. Фәтнә шул хезмәт темасына игътибар итмичә булмый инде минемчә. Ул бит элекке заман турында гына түгел. Совет чорында да бик күп кеше мәсәлән Сибиргә китте. Монда нефть шул эшләргә шул Төмән өлкәсендә 70-80 yıllarda bizim Tatarstanda Kamaz, Bugülmen, Tüben Kam gibi şehirler belirlenişi büyük zor. Şulayetine şu hizmet timanın rekonstruksiyası menimce büyük kızıl oldu. Ama bugünkü derste de biz нәрсә bildik. Tarih edebiyatını tüzüş ülkesi bilen de birleştirip bulay eken. Андай kızıl aybirler kelip çıkılar. Андай aybirlerden. Onun bilen tamamlayız. Bari da zor rahmet.